Әлеге форум чыннан да шаккатыра. Биредә оештыручылар һәм балаларның саны 1000-ннан артып китте һәм бу үз чыннан да сәләтнең үсүенә тагын бер мисал булып тора. Сәләт Биләр форум ул сәләтнең йөрәге. Монда без үзебезне бәхетле итеп хис итәбез. Монда без ел саен әйләнеп кайтабыз. Үз сәләтемне чыпшынлап ашалдым да, төшерү сәләтен, режиссерлык сәләтен иң беренче адымнар монда булды. Очрашкан кешеләр, мәхәббәтемне табу һәм аның белән гаилә кору, менә бу йогынтылар барысы да менә сәләт кысаларында чынга аша башлады. Сәләт һәрбер кешенең тормышында бик зур эз калдыра дип уйлыйм. Шәхес буларак формулашына зур йогынты ясый. Гомумән менә бүгенгемә нигез нәкъ менә шулай сәләттә нигез салындыр дип уйлыйм. Миңа сәләттә бик ашы. Үскәч мин сәләткәч булам. Үзем өчен иң көтеп алынганы ул нәкъ менә аланнарның тәкъдим итү. Син үзеңне тулай бер алан булып хис итәсең һәм бөтен җаныңны, тәнеңне нәкъ менә үзеңнең командаңа бирәсең. Монда кайткан сайын син үзеңне үзенчә тоя башлыйсың. Сәләт мөхите матур гына үсә, 30 ел, 30 яшь, ул менә зур һәм матур сәләт күренешенең башы гына. Яшәсен сәләт!